Сәлем достар, сезнең белән уймак тапшыруы һәм мин Мәликә. Һәм бүген без 180-нче күп профильле полилингваль гимназиядә. Сәлем достар! Мин сезне күрергә бик шатмын һәм тизрәк дусларым белән таныштырырга телим. Сезнең командагызның исеме? Юлбарыслар! Сезнең командагызның исеме? Болытлар! Бүген юлбарыслар һәм болытлар көч сынашачак, дуслар, безнең белән булыгыз. Уен күңелле булырга охшап тора. Беренче тур. Беренче турыбызны башлап җибәрәбез. Стартта болытлар командасы кулларында быжралар. Алар менә бу таякларга эләгергә тиеш булалар. Монда эләксәләр 1 балл ала алалар. Монда эләксәләр 2 балл ала алалар. Менә бу конуска эләгә алсалар 5 балл ала алалар. Бу турда күбрәк баллар җыйган команда җиңүче булачак. Башлыйлар болытлар, рәхим итеп. Үз җаең белән. Берсенә эләгергә тырыша. 1. Кыйрак булып китте. Ерактагысына тырышып карый, булмады. Әлегә 1 балл болытлар командасында. Әйдә. 2. Юк. Онсы да эләкмәде. Әйдә, бераз гына калды. 3 генә калды. Эләкмәде. Юк, һәм соңгысы. Юк, ераграк иште. Әлегә 2 балл. Һәм соңгы уенчыбыз. Әлегә шулай ук 2. Кызыклы тактика. Берсенә генә эләгергә тырышалар. Бик тиз барысын да атып бетерде. Демәк, болытлар командасында 2 балл. Дәвам итәбез. Рәхим итегез стартка. Сез минем яныма. Юлбарыслар командасы хәзер уйнаячак. Без карарбыз. Уенны дәвам итәбез юлбарыслар белән. Рәхим итеп башлагыз. Юк, ерактагысыннан башланды. Ул төрлесенә атып карый, берсенә эләгермен ди. О, якын иде бу. Эләкте 2 балл. Юк. Һәм соңгысы булмады. Әлегә 2-гә 2. Ләкин алда әле 2 уенчы бар. Юк. Якын иде. Монысы да. Юк. Әле 2-гә 2 булып калачакмы ул? Сойлы. Ерактагысына атып карады. 5 балл алып карады, ләкин булмады. Әлегә 2-гә 2. Соңгы уенчы башлый. Булды 4. Әйдә, хәзер инде нишәне җыя аласың? Алты балл җыя алды юлбарыслар командасы. Демәк, шуның белән бу турыбыз тәмам, без дәвам итәбез. Чираттагы уенны башлыйбыз. Стартта юлбарыслар аларга нәрсә эшләргә кирәк икәнен аңлата. Каршыларында 2 кыршау. Бу кыршаулар буенча алар чиратлашып йөрергә тиеш булалар. Ягъни берсенә басып, икенчесен алга күчерергә, аңа күчерергә һәм арттагысын алга күчерергә. Шулай итеп, монда кадәр барып җитәләр һәм 1 конусны алалар. Аны әнә теге кыршауга илтеп куялар һәм аннарсын кыршауларда кире кайталар. Шулай итеп, чиратлашып эшләп чыгалар. Теге кыршауда 3 конус барлыкка килергә тиеш. Шуннан соң мин вакытны туктатачакмын. Кайсы команданың вакыты азрак булачак, шул команда бу турда җиңәчәк. Дусларым, әзермесез? Алайса башлап җибәрсәк була. Мин сызгырач. 1, 2, 3. Вакыт китте. Бер конусны алды. Аны күчерде һәм кире кайта. Бик тиз булды. Бу турыдан кайтсаң була да иде. Алай тизрәк. Икенче уенчы тизрәк башлый, тизрәк. Вакытыгыз бара. Карагыз әле, алар хәйләкәрләр.
Олар қыршауларны оңайлы етіп қалдырдылар. Конусны қалдырабыз, һәм кире қайтабыз. Тура қайтсаң ба? Тура шында қайтсаң ба? Алай жайлырақ. Һәм соңғы ойыншы башлый. Yok, алға көш, мені ашлай. Соңғы конус. Аны көшіріп қойдық, һәм кері қайтабыз. Әйда, сен сызықны озғаш, мен уақытны тоқтаташақым. Сикіра бара. Әйда, бұлды уақытны тоқтаттым. Әфәрин, обруч білән бірге финиш сызығын озды. Демәк, Юлбарыслар командасының нәтижесі 1 минутта 15 секунд. Қазір стартқа Бұлытлар командасы келе. Ойынны дәвам етәбіз Бұлытлар білән. Сіз әзір ме? Әйе. Бек түйін ақын айтып қойдыңыз әлі. Әйдәгі соңғышлар сізге. 1, 2, 3. Кеттік. Ай, тут оны кері қойд. Міне шулай. Уақытны жоғалттың, сен малай. Міне шулай. Зор адымдар білән атларға тілеп, қыршау үшіп кетті. Әкірін, достлар. Мен қыршаулар ішіндеген атланған адымдарыны санайым. Шоңа көре қыршаудан шетті 20-гіз. Турадан. Міне шулай. Міне шулай. Соңғы ойыншы башлай. Ол. Һәм қойабыз, кері қойтабыз. Болды, мен вақытны тоқтаттым. Тез болдығыз. Қыршау үшіп кеткеш вақытны жоғалттығыз. Сіздің вақытығыз 1 минутта 9 секунд. Бұл тұрда Бұлытлар жеңділер, біз дәуам етеміз. Ойынларына дәуам етеміз. Менің қолымда топ, секундомер, һәм мында мен 3 конус көрем. Мен бір конус ішіне бұл топны қоям, һәм командалар бұл конуслардан топны бір-бірсіне секіртіп көшірерге тиіш болалар. Оларға 1 минут вақыт берілі. Шушы 1 минут вақыт ішінде олар неше тапқыр мініші алалар, шының қәтілі бал жиялар. Қойсы команданың баллары көбірек бола, шыл команда бұл тұрда жеңуші болашақ. Демек, 1 минутығыз, мен 3-ке қадар сона бітіргеш, башланашақ. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Болмады. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21. Оп, тезірек вақытыңыз бара. 22, 23, 23. Болды, вақытыңыз тоқтады, келіңіз мұнда. 23 бал жия алдылар Бұлытлар, қазір стартқа Юлбарыслар келелер. Юлбарыслар білән ойынны дәвам етеміз. Тупны қойдым, демек дәвам етсек те бола. 3-ке қадар сона бітіргеш. 1, 2, 3. Вақыт кетті, болмады, айда тезірек. Yok. Тұтағыз топны. Егітлер. Вақытыңыз бара. Yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 14, İdeydi. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 vaqtınız çıktı yigitler. Mınsın sanam. 30'ga jetkir almadınız 27. Aferin. Boştanırak kelip çıkmasa da siz bu turda жеңе алдыңыз. Құтлайым. Biz devam etemiz. Соңғы турыбызны башлап җибәрәбез, безне интеллектуаль тур көтә. Мин командаларга чиратлашып, спорт белән бәйле булган төрле сорауларны бирәчәкмен. Алар дөрес җавап биргән очракта мин аларга баллар бирәчәкмен. Күбрәк баллар җыйган команда бу турда җиңүче булып саналачак. Әйдәгез, без башлыйк. Юлбарыслар командасыннан беренче сорау сезнең өчен. Бейсболдагы таяк нәрсә дип атала? Сөйләшеп ала аласыз, киңәшләшеп ала аласыз. Ничек дип уйлыйсыз? Бейсболда. Бейсбол дигән спорт түрі бар. Анда бер таяк бар. Аның атамасы бар. Бейсболны күз алдыгызга китердегезме соң? Анда нишлиләр? Анда туп бар, кичкенә генә. Аны ул таяк белән нәрсәдер эшләтәләр. Бита. Бита дип искә төшерде Юлбарыслар командасы. Нишлиләр соң аның белән? Тупны сугалар. Бик дөрес барысын да әйттегез. Афәрин, Юлбарыслар командасы беренче балны ала алды. Без дәвам итәбез Болытлар командасы белән. Иң авыр туп кайсы спорт түрендә? Баскетболда. Баскетболда бик тиз җавап бирдең. Баскетболны яратасың әле? Юк. Бик кызык булды, ләкин беләсең. Афәрин, килешәсезме? Әйе. Әйе. Бу чыннан да дөрес җавап. Ә иң җиңел туп пинг-понгта. Өстәл теннисы. Димәк, бергә бер, без дәвам итәбез Юлбарыслар белән. Олимпия уеннарының эмблемасы нәрсәне аңлата? Җавап бармы? Кольца. Әйе, анда бөҗралар, ләкин аларның ниндидер мәгънәсе бар. Что алар бүтәнсе бергә кушылган. Бүтәнсе бергә кушылган нәрсәне аңлатасың? Менә бергә булганда нәрсә дигән? Команда. Единственный Команда. дружная команда. Димәк, нәрсә татарчасы аның? Дуслык. Дуслык, нәкъ шулай. Барып җитә алдыгыз, чыннан да дуслык континентлар дуслыгын аңлата. 5 бөҗра, һәрберсе үз төсендә. Димәк, һәрберсе бер континентны аңлата. 5 бөҗра континентларның дуслыгын белдерә. Дөрес җавап бирдегез, бал сезнеке. Дәвам итәбез, Болытлар, сезнең чират. Команданың лидерын кем дип атыйлар? Капитан. Син бик тиз җавап бирәсең. Чыннан да капитан, аның атамасы. Дәвам итәбез. Ул әйберләр ярдәмендә йөзүче тизрәк йөзә. Круг. Тиз йөзә микән ул түгәрәктә булганда? Ул бит тотып кына тора. Иртәм итәләр. Тыңлагыз. Матер. Икәй бер аякларга киелә. Плавкике. Нет. Юк. Тизрәк йөзәләр шуның исәбенә. Аякка киеләр аларны. Әйдәгез. Бер, 2, 3 җавап бармы? Юк. Ласт. Инде әйтеп тә куйды инде сезгә. Әйе, ул ласт дип атала, бик дөрес. Чыннан да ул 2 аякка киелә һәм йөзүче шуның исәбенә тизрәк йөзә. Яисә туташ ластылар да була. Димәк, дәвам итәбез. Соңгы сорау сезгә, Болытлар. Волейболда тупны нәрсә аша аталар? Сетка. Син бөтен нәрсәне беләсең, ахрысы. Чыннан да йәтмә аша тупны ыргыталар.
Бик дұрыс жауап болды бұл. Бик тиз жауап болды бұл. Әфәрин, бишлісің физкультурадан. Достар, шының білән біздің ойыныбыз тәмам. Нәтижелерін сіз экрандарыңызда көре аласыз. Әғым мен нәтижені біз бірнеше секундтан соң ясарбыз. Ойыныбыз тәмам, демек жеңушілерні иғлан етірге вақыт жетті. Һәм біздің бүгінгі ойында дуслық жеңді. Барығызны да құтлайым. Ура! Сіз барығызда болдырдыңыз. Бүгін біздің спорт бәйрамы болып шықты. Достар, сізге біздің білән болғаныңыз үшін зор рахмет. Спорт білән қызықсаныңыз, оның білән шүғылләніңіз, һәм оймақ тапшырын қарарға ұнытмағыз. Бүгінгі шылар еді. Келесі шырашыларға қадар. Сау болыңыз!